үшін сәхнеге Қазан театр училищесі директоры, Татарстануат Қазанған мәдениет қызметкері Ғилимхан Хадиулы Мүбәрәк Шынны шақырабыз. Қайырлы кеш, қадірлі достар, барыңызды да бәйрәм білән. Дебютта артистлар бик күп. Менә мин аларның хәзер җиңүчеләрен үземнең конверттан алып сезгә әйтәм. Закирова, Ләйсән, Бу минем өчен бик зур бәхет, балачак хыялым, балачактан бирле актриса булырга хыялландым һәм менә шушы зур сәхнәдә басып торып үземнең иҗатымның җимешен күрү бу минем өчен әйтеп бетергечсез бәхет. Минем шатлыгым эчемә сыймый, мине бөтен җирем калтырый һәм белмим, мин бик бәхетле. Театр көненә бу сезнең өчен бик зур бүләк булган инде. Башка коллегаларыгызга ни теләкләр әйтер идегез хәзер? Мин үземнең коллегаларыма рәхмәтемне белдерәсем килә, аларның һәрберсендә мине шулай поддерживать итеп торганнары өчен. Һәм инде теләкләрдән, әлбәттә, бергә булыйк, бердәм булыйк һаман. Менә шул. Халыкара театр көне уңайыннан мин үземнең яшьтәшләремне бәйрәм белән котларга килдем. Дуслар, таныш булыгыз, Кариф исемендәге яшь тамашачы театрының әйдәп баручы артисты Эльдар Гатауллин. Сәлам, Эльдар. Сәлам. Эльдар, менә театр көнен ничек бәйрәм итәсез? Безнең өчен бәйрәмнәр юк. Безнең өчен һәрбер бәйрәм ул тагын бер яңа эш көтелеп алган. Һәм дә инде бәйрәм көннәрендә без инде күбесенчә үзебезнең төрле сыйфатларыбызны, үзебезнең булган үсешләрне күрсәтә алабыз. Хәзер Кариф театрын без карап барабыз, Инстаграмнан да һәм инде башка социаль челтәрләрдән дә сез бик нык ничектер старт алдыгыз, шундый сездә төрледән-төрле кызыклы лабораториялар уза, шулай төрле матур яңа премьералар чыгып тора. Менә хәзер нинди премьерага әзерләнәсез? Әлбәттә, алда безнең бу сезонга инде хәзер санап алсак 6нчы премьера дип санарга була. Безнең яңа премьера чыкты Шайбу дигән. Бу инде безнең авыл халкы турында сөйләшә, спорт, монда бөтен темалар кушылган һәм дә инде без тамашачыга ошап калырбыз дип, аларның күңел кылларын тиербез дип. Син басым ясадың, 6 премьера әзерләдегез дип, әйме? Әлбәттә. Бу сиңа калса күпме бер сезон өчен? Төрлечә була бит инде. Ул режиссердан карый, аның ничек илһамы килә һәм дә инде театрның мөмкинлекләреннән. Хәзер инде сиңа күбрәк тукталсак, син инде Кариф театрында ничә ел эшлисең, ничә сезон эшлисең? Сезнең телдә әйтсәк инде. Безнең телдә әйтсәк инде без инде 6нчы сезонны туплап барам. Беренче курстан без эшкә кердек. Син шундый шыпырт сөйләшәсең, әйме? Мин хәтта, апа, мин нишләп кычкырып сөйләшәм икәнсең дип уйлап куйдым. Бу сезнең нидер бер алымбы, бер спецификамы? Без инде якынча кешечә зрительгә аңлашырлык итеп, зрительгә якын булсын өчен дип, күбрәк тормышта ничек сөйләшәсең, шулай сөйләшергә тырышасың. Шулай. Димәк, бу чынлап та менә мин хәзер искә төшерәм, чынлап та элекке спектакльләрне карасаң, анда кычкыралар, чөнки инде соңгы рәттә утырган кешегә бит инде ул ишетелергә тиеш. Димәк, хәзер андый әйбер битеп бара. Яңа бина хәзер. Без бу яңа бинага яраклашып барабыз. Безнең соңгы бинада уйнаганда, анда акустик белән проблемалар бар, һәм дә инде без яңа бинага күчкәч, безнең инде актерлар күбәенчә үзенең талантларын күрсәтә ала. Күбәенчә аның ичке кичерешләрен күреп була. Мимика, пантомималар аша түгел, әміне шым үзенең иштәге кичерешләрен күрергә була. Ни өчен нәкъ менә актер юлын сайладың? Мин инде актер гына түгел, мин инде режиссер, мин аны соңрак әйтмәкче идем. Мин инде тәҗрибә туплыйм, актерлык булып, һәм дә инде мин инде аңлыйм, киләчәктә эшләремдә актерлар белән тотынганда мин инде аңлыйм, актерга ничек, нәрсә үзеңнең фикерләреңне ничек
әйтергә була, һәм дә инде ул күбрәк аңласын өчен, һәм дә инде ул тамашачыга матур итеп, һәм дә инде син үзең бу спектакль белән нәрсә әйтергә телисең икәнлеген әйтә алыр өчен. Актер булу җиңелрәкме, яисә режиссермы? Аның ике эше дә кызыклы. Һәрбер кешенең үз таланты була инде, кемдер күбрәк актерлыкка тартыла, кемдер режиссерлыкка. Кая тартыласың? Минем шундый тормышымда эшләрем була. Мин режиссерлык эшкә тотынсам, мин тулаенча режиссерлыкка биреләм, һәм дә инде эшләремне премьералар чыгаргач, актерлык тормышым тукталмый минем, һәм дә инде мин актерлыкка переключаться итәм дип әйтергә була. Без сине режиссер буларак кайсы спектакльләрдән карый алабыз? Карый алабыз түгел, инде таныша алабыз син куйган спектакльләр белән. Безнең театрда ике спектакль бар. Ул балалар өчен куелган. Берсе инде Саранлыктан дәва дип атала. Икенче Юлдаш юл билгеләре илендә. Балалар өчен булса да, ул бик авыр, бик катлаулы, чөнки бала өчен аның күңелен белеп, аның өчен куярга кирәк. Анда булмый, менә бала аңлар, бала үзе уйлап бетерер дип уйлап булмый, һәм дә инде без репетиция барышында да инде бөтен әйберлегән булган нюансларны уйлап барабыз. Кеше театр юлын сайласа, ул инде артка чигенеп булмый. Ничек бардың, шулай барасың. Без инде менә театрда булганда көнне бу безнең өебез, без монда йоклый да алабыз дип әйтергә була, чөнки без монда кайвакыт иртәнге 7-дән килеп, төнге 1-ләрдә, 2-ләрдә китәбез. Төрле сәбәпле. Ул кызыклы да, ордырта да, но син шуның белән яшисең. Шуның белән сулыйсың, монсыз яшәп булмый дип уйлыйм инде. Театрга бер кергән кеше театрдан азат була алмый. Иделкәем театр фестиваленең быел исеме генә үзгәреп калмаган. Аңа шулай ук бик күп яңа катнашучылар һәм яңа дәрәҗә өстәлгән. Ягъни Татарстан күләменнән төбәк-ара күләмгә күтәрелү. Матур кызыклы инсценировкалар бар. Мәсәлән, иртәгә безнең Менделеевск районы алып киләчәк «Мы из будущего» дигән киноның әсәре буенча һәм «Азоризя стихии» дигән әсәрнең кушылган инсценировкасын. Ул 1 сәгатьтән артык спектакль бара, һәм шуңа күрә инде без аны бик шундый түземсезлек белән көтәбез, чөнки бик кызык спектакльгә ошаган, чөнки видео язмасын караганда без шок каттык аларның спектакльнең зурлыкларына. Шуңа күрә менә шундый кызык инсценировкалар бар. Күбесенчә ул инде безнең әзер пьесалар буенча куела торган әсәрләр һәм спектакльләр. Киләле, теземиш, нәрсә? Белмим, нәрсәдер. Шучок, сөйләгән вакыт. Белмиш, без хәзер театрда барабыз. Монда артистлар утыргачтан соң үзебездә инде киләчәктә артистлар иттереп хис итәбез, инде үзебезне артистлар иттереп, будущий артистлар иттереп күрәбез. Мин театр училищесына керергә җыенам. 3 ел элек Казан мәктәпләре арасында бу фестиваль инде үткәрелгән булган. Ул вакытта аның исеме Тукай Язу Ватан дип аталган. Узган елның сәхнә журналы белән Сәйяр фестивале буларак барган. Быел инде менә әле мин килгәнче инде заявка бирелгән булган Кариб варислары конкурсына. Аны без Иделкәем оештыручылары белән очраштык та, безнең максатлар да, бурычлар да бер үк. Беренче тапкыр үткәргәндә көчләр дә кирәк барыбер, һәм инде республика масштабында гына түгел, Казан масштабында гына түгел, инде төбәк-ара белгечә менә Уфалар да килде. Шуңа берләшергә булдык. Режиссер безгә шулай матур итеп күрә, ничек ул үзе күрә, шулай куя. Беренче класстан без йөрибез монда. Безгә бик охшый. Әзерлек итеп ничек итәсез? Бик шәп. Тырышырга кирәк безгә. Өйрәнергә. Әзерлегенә күп вакыт китә, анда сүзләрне ятуарга, потом декорацияларны эшләргә, авырга. Күптән түгел 2 спектакльдә 2 беренче урын алып кайттык. Кайда булды? Уфада